Xayrlı kün isəniz, hörmətli tamaşaçılar. Sağlarımsız hörmətli televizor qaravçılar. Яқтықын ұзайған сайын, іш арта уақыт кеме деп язан Мухаммед Мирза. Күннәр шынанда ұзыная, қышның икенче айы тамамланып келе. Эшләрбез ise арта барса да оңышлы һәм сөйенішле булсын. Бүген дүшәмбе өр-яңа эшатнасын башлап җибәрәбез һәм бу атна дәвамында да сезгә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын, өр-яңа ачышларга ирешергә насыйп булсын дип теләп калабыз. Һәм әлбәттә инде иртә торсаң ит пешә дигән халкыбыз фикеренә таянып, барыгызга да хәерле иртә дип мөрәҗәгать итәсе килә. Бүген студиябызга киләсе кунаклар. Журналист Гөлүсә Закирова өр-яңа китап турында сөйләп китәр. Ул Икшермә авылы тарихын язган. Психолог Гүзәл Хисмәтуллина белән балаларны акча тотарга өйрәтү хакында сөйләшербез. Татарстанның студентлар лигасы президенты ярдәмчесе Роберт Хисамов белән әңгәмә корырбыз. Казан федераль университеты профессоры, биология фәннәре докторы Илгизәр Рәхимов белән исә быелгы кышның хикмәтләре һәм алда безне нинди яз көтә, җәй нинди булырга мөмкин, менә шулар хакында фикер алышырбыз. Мәдинә Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар гаиләсе алдагы өр-яңа концерт программасы турында сөйләшербез. Менә шундый күңелле очрашулар көтә безнең тапшыруыбызда. Сез дә бездән аерылмасыз дип ышанабыз. Хәзер инде сезгә тәкъдим итәсе видеоязмаларга күзәтү ясап алыйк. Бүген кибердүшәмбе, ташламаларга ышанып ничек кирәгеннән артык акча тотмаска. Төп кагыйдә товар алыр алдыннан үз-үзеңә сорау бирергә. Ctrl-Shift-T. Әгәр дә шул хәрефләрнең өчесенә бассагыз бер юлы, сезнең алда ябылган битләрегез бер-бер артлы ачыла башлаячак. Клавиатурада эшләү үзенчәлекләрен лайфхак сәхифәсендә сөйләрбез. Мичтә пешкән теше камырлы эчпечмак. Аны пешерү серләрендә бик теләп уртаклашырбыз. Бүген 27 гыйнвар Россиядә хәрби дан көне. 1944 елның 27 гыйнварында Ленинград блокадасы тулысынча өзелә. Сугыш, ачлык, суык, үлем афаты. 871 көн дәвам иткән мәхшәр 2 миллионнан артык кешенең гомерен кисә. Камалыштан исән чыгучыларны төрле шәһәрләргә тараталар. Татарстан халкы да Ленинградка азык җибәреп тора, кайтучыларны сыендыра. Казанга җибәрелгән фән һәм мәдәният оешмаларына эшләрен дәвам итәргә мөмкинлек тудырыла. Алдагы видеоязманың герое Вера ханым Бакаева да сугышның кут очкыч тегермәне аша узган 7 яшендә фашистлар концлагеренә эләккән һәм үлгән, атылган балаларның әрдәнәсенә, мәйетләр арасына кереп ничектер мөгъҗиза белән генә исән кала һәм Казан шәһәренә әйләнеп кайтырга аңа насыйп була. Казанның Гаврош ятимнәр йортында үзенчәлекле очрашу аларга кунакка Бөек Ватан сугышы чорында немец концлагерләрендә булган, үз күзләре белән коточкыч сандагы үлем, югалтулар күргән Вера Георгиевна Бакаева. Дошман солдатлары кулына эләккәндә аңа 7 яшьтә тулмаган була әле. Пароходы все были полные, все города со всех этих ближайших городов, все эвакуировались, вот на эти пароходы садились. Тоткыннарны концлагерьгә пароходларда алып бардылар. 3 көн хәвеф-хәтәрсез йөздек. Аннары һавадан бомбалар аттылар. Алдагы пароходлар зыян күрде. Минем күз алдымда меңләгән кеше батты, ярдәм сорап кычкырды. Аларга беркем дә булыша алмады. Артларыбыздан мылтык терәп тордылар. Тоткыннар тавышларын чыгармыйча елады. Ярда инде башка хәрбиләр каршы алды. Алар безне аерып, баракка озатты. Вера Бакаева өчен әлеге вакыйгалар кичә генә булган төсле, ул барысын да бик яхшы хәтерли. Әнисен, энекәшен, әтисен үтергәннәре әле дә күз алдында аның. Вера Георгиевнага да атканнар, әмма пуля аның аягын гына яралый. Бик озак вакыт кыз йөри алмый, шуышып хәрәкәт итә. Потом на другой день стали опять стрелять, чтобы все выбегали. Бер көн баракка керделәр дә ата башладылар. Балалар гомерен саклап калу өчен чабыша башлады. Мин мөмкин булганча шуышып хәрәкәт иттем. Өстемә үле балалар гәүдәләре килеп төшкәне әле дә хәтердә. Алар астында калу минем тормышымны саклады. Шул көнне безне азат иттеләр. Солдатлар 15 мең үле бала гәүдәләре арасыннан 9 исәнен табып иреккә чыгарды. Немец концлагерләрендә торганда балаларны төрле фәнни тәҗрибәләрдә кулланганнар. Аларда яңа дарулар, агуларны сынаганнар. Вераның 8 яшендә барлык тешләрен югалтуы да шуның нәтиҗәсе була. 1943 елда балаларны азат итәләр. Вера Георгиевна Казанга әйләнеп кайта, биредә тун җитештерү комбинатында хезмәткә җибәрелә. Мы краили для фронта куртки меховые.
Без фронт өчен күн курткалар тектек. Менә бу минем бригадам. Барысы да 10-11 яшьлек балалар. Тәүлегенә 15 сәгать эшләдек. Мәктәпкә бару, ял итү турында уйлаган да юк иде. Теккән һәрбер куртка эченә хат язып калдыра идек. Аларның эштәлеге бер төрлерәк. Фашистны юк итегез, җиңегез. 17 яшендә Вера Георгиевна кияүгә чыга, 3 тапкыр әни булу бәхетенә ирешә. Тик балалары гына бик иртә үлеп китә. Әлеге фаҗигаләрнең аңлатмасы бер. Бу кайчандыр немецлар үткәргән тәҗрибәләр йогындысы. Кызы үлер алдыннан бала табып калдыра. Вера ханым оныгын үзе үстерә. Ир бала, бик акыллы. Нахимов училищесын тәмамлады. Хәзер хәрби академиядә укыды, ул горурлыгын яшермичә. Ел сайын апрель айында без Вера Георгиевна Бакаеваны чакырабыз кунакка. Безнең балалар бүген бик тыңладылар, внимательно итеп тыңладылар. Шуннан Вера Бакаевны сөйләп бетергәч, бөтенесе тынып калдылар. Нишләп тынып калдыгыз дигәч, мы в шоке диделәр. Әлеге очрашулар биредә тәрбияләнүчеләр өчен бик файдалы. Катлаулы тормыш хәлендә калган сабыйлар Вера Георгиевна мисалында бирешмәскә, яшәү өчен көрәшергә, тырыш булырга өйрәнә ди ятимнәр йорты хезмәткәрләре. Алга табада көчле рухлы шәхесләр белән кызыклы очрашулар үткәргән ниятләре. Алда, артта, уңда һәм сулымда киселсә дә юлым, күкрәгем, яраланып канга төренсә дә, көчсезләнеп мин яшь түкмәдем дип яза герой шагыйрь Муса Җәлил Кичер илем дигән шигырендә. Аның туган көне якынлаша. 104 ел элек 15 февральдә Оренбург өлкәсенең Мустафа авылында туган татар шагыйре батырлыгы белән дөньяга танылды. Аның моабит дәфтәрләре 56 телгә тәрҗемә ителгән. Казанның Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназиясе балалары бу көннәрдә герой шагыйрь Муса Җәлилнең мемориаль фатирында экскурсиядә булып кайттылар. Бүгенге балаларны кызыктырырлык әйберләр шактый күп булып чыкты анда. Барыгыз да татарча әйбәт беләсезме? Экскурсияны димәк инде без сезгә татар телендә сөйлибез. Казанның Горький урамы 17нче йортта урнашкан фатирда Муса Җәлил гаиләсе белән 1940 елдан алып Бөек Ватан сугышы башланганга кадәр яшәгән. 1983 елдан бирле бу фатир мемориаль музей исемен йөртә. Бүген музейда шигърият, мәхәббәт, сугыш экспозициясе, мемориаль бүлмәләр эшләп килә. Балаларны тарих белән таныштыруда, акыл үсешенә йогынтысы турында сөйләгәндә, музейларның әһәмияте әйтеп бетергесез. Бу Мусаның безнең көннәргә хәтле килеп җиткән беренче фоторәсеме. Иң беренче музей безгә белем бирә. Без музейга балалар белән көндәлек тормыштан арынып, ниндидер бөтенләй яңа дөньяга керер өчен киләбез. Һәм балалар үзләренең белгән белемнәрен монда күреп, тутып карап, яңарталар, хәтерләрендә яхшырак калдыралар. Без сыйныфыбыз белән, укытучыбыз белән төрле музейларга еш йөрибез. Мондый мөмкинлек биргән өчен бик зур рәхмәтлебез, чөнки бу алар инде куллар белән тутып карап, тарихыбызны, гырыф-гадәтләребезне, дин турында күп кенә мәгълүмат алырга зур мөмкинлек бу алар өчен. Музей мөдире Нәзирә Газизова сүзләренчә, әлеге ядкарханә Татарстан күләмендә генә түгел, ә Россия масштабларында да бик популяр икән. Аеруча каникул көннәрендә шагыйрь тормышы белән кызыксынучы кешеләр бердә өзелми. Балалар өчен эшләнгән күргәзмә программасы аеруча кызык. Менә гадәттә уң кул әйләндерә. Менә шулай итеп әйләндереп җибәрәләр. Орчык әйләнгән саен җыен да әйләнә бара. Һәм нәтиҗәдә инде менә шулай итеп бәйләр өчен җып барлыкка килә. Мәсәлән, Мусада кунакта дип аталган интерактив күргәзмәдә кече сыйныф укучылары шагыйрьнең балачагы белән танышып, аңа гыйльми әбисе сөйләгән әкиятләрне тыңлап, кечкенә Мусаны Мустафа авылында чолгап алган җиһазларны тотып карап кына калмыйлар, ә үләнле, хуш исле, чын татар чәе белән дә сыйланалар. Балалар үзләре дә кунакка буш кул белән килмәгән, күчтәнешкә яраткан шагыйрьләрнең әсәрләрен өйрәнгән. Муса Җәлил, карак песи, чырандагы ак майга ияләшкән күселәр, шул майымны сакларга куштым ала песигә, мия пескәем, барча зинһарчыланга майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Ул кабатлап лашын йөрәгенең изге антын сөйгән халкына, автоматын асты аркасына һәм атланды акбуз атына.
Бик шәхесебез рухын саклаган бу мемориаль фатир башкалабызның иң күркәм биналарының берседер. Монда килеп Муса Җәлилнең тормыш юлына тирәнтен төшенеп кенә китмисең, каһарман шагыйребез яшәгән чорның үзенчәлекләренә төшенеп, чын татар гореф-гадәтләрен сагынып кайтасың. Балалар өчен генә түгел, олылар өчен дә бик еш була торган урын булсын иде бу музей дигән теләктә калабыз. Кунакханабызга рәхим итегез. Студиябызда кунакта Идел журналының баш мөхәррире Гөлүсә Закирова һәм ул бушкул белән килми, гадәттәгечә яңа китапны тәкъдим итәбез. Хәерле көн Гөлсә. Сәмсез. Тагын бер авыллы икшермә дип атала. Менә инде матур бик саллы китап. Бу кайсы районның кайсы авылы дип әйтик? Бу Саба районының Икшермә авылы исеменнән күренеп торганча 3 авылны берләштергән китап булып чыкты бу әлегә. Татар Икшермәсе, Иске Икшермә һәм инде Ишнарат. Ничен 3 авыл бергә дигәндә бик кызык, мин үзем дә башта ничек инде яләшелгән, без бит бер китапны 600 бит итеп язырга. Ә монда 3 китапны, 3 авылны бер китапка сыйдырырга кирәк. Сыйдыру бурычы куелды. Алар өчесе дә янәшә тора. Аннан соң өчесе бер авыл советына караган. Элеккеге песцовый язмаларда, язма кенәгәләрендә дә аларны бирелә Икшермә Еловая Тош, Чыршылы дип аталып бирелгән инде. Аннан соң Икшермә, Иске Икшермә авылы үзе дә түбән Ишнарат, югары Ишнарат, аларның кушылып укмашып биткәннәр. Бергә биткәннәр бер булган инде. Бер дип әйтергә була инде, алай дип уйласаң була. Чөнки җәмгыять буларак җәмгыять буларак бергә. Менә элек 1647 елда таптым мин беренче авыл турындагы чыганакларны язма кенәгәләрдән. Анда инде ул Матвей Арезепов дигән кешенең карамагындагы авыллар дип саналган. Аннан соң Икшермә пүчинкәсе булып аерылып чыккан. Аннан соң инде 1648-78 елларда ул инде Еникеев, Йөзбашы Еникеев карамагында булган. Фотосурәтләр бик мул бирелгән, бик күп. Аларны ничек таба алдыгыз? Кешеләр үзләре булыштылармы? Үз архивларына бүлештеләрме? Искиткеч. Бу китапның үзенчәлеге шунда, монда бер генә дә интернеттан алынган фото куелмады. Барысы да шушы төбәк кешеләре. Алар үзләренең саклаганнар бит. Иң беренче мин инде бик яратып эшләгән эшем, кешеләргә кергәчтен аларның фотоальбомнарын мин ярты шәһәр көн карап утырам. Берсен цифровать итеп аларга кирәк була. Бик бүлештеләр, халык рәхмәт яусын. Аннан соң табигать фотоларында үзебез барып төшердек, анда бик матур табигать. Бик искиткеч авыл. Менә күп авылларның тарихын өйрәнеп, китапларын язып бастырып чыгардыгыз. Сезнең инде бу яктан тәҗрибә дә зур һәм инде гомумән авыл тарихлары, менә Татарстан җирлегендәге авыл тарихлары ул сезнең баш миендә ниндидер бер система рәвешендә төзелгәндер. Менә бу авыллар тарихын өйрәнгәндә сезне сокландырган, шаккатырган вакыйгалар, язмышлар шулай булмый калмагандыр. Нинди генә авылны алынсаң да үзенчәлекле булып чыга. Гәрчә алар татар авыллары бит, ләкин һәр кайсы үзенчәлекле. Мин бу 3 авылда игътибар иттем. Ишнарат авылы үзенең тегүчеләре белән данлыклы булган. Аларның ирләре тегү теккән. Зингер машинасын алып, көз көне урып җыю биткәннән соң чыгып киткәннәр, алар төрле төбәкләргә барып, Болыска чыгу дип аталган. Йөрүмсәк һөнәрләр дип саналган бит инде, алар тегү белән шөгыльләнгән. Түбән, ул инде безнең Иске Икшермәдә базар булган. Базарлы Ишнарат, анда сәүдәгәрләр. Аннан соң шушы авылда безнең авыл советы да шунда булган бит инде, төп дип әйтик инде без аны. МТС шунда яшкан, килгән белгечләр, бухгалтерлар, шундый тигез зыялы кешеләр җыелган авыл кебек минем күземдә, күз алдымда килде. Аннан соң Татар Икшермәсе исә гел татар авылыгына булу, татарларына яшәү сәбәпле, анда инде чыпта сукканнар. Ләкин бер нәрсә менә Татар Икшермәсендә мин кызык әлегәчә сакланган бер гадәт, алар гаеттә Рамазаннан соң тәкъбир әйтәләр хәзергәчә. Элегелектән булган һәм хәзергәчә. Элегә әле мәчет булмаганда алар зиратка барганнар, авыл башыннан тәкъбир әйтә башлап, инде хәзер мәчеткә киләләр. Бик кызыклы күренешләр. Менә архив чыганакларына килгәндә алары да сакланганмы? Минем карап узганымча булай ярыйсы гына сакланган шикелле. Таба алдыгызмы, читен түгелме? Дөресен әйткәндә, әлеге китапта нигездә архив документларын күбрәк бирергә тырыштым, чөнки шул әйтәм инде сыйдырганда документлар күбрәк булса хәерлерәк була. Халык өчен дә кызыклы. Бар. Миңа иң кызык тыелганы шул булды. Ширкәү документларыннан мин безнең анда бик шактый гына мәгълүматлар сакланган. Шушы Иске Икшермәдә ширкәү төзелеше белән бәйле яңалык таптым дип әйтим. Ничә еллар булган?
Бу инде теге чукындыру вакытыннан соң дип әйтик, 1800 еллар һәм шушы вакытларда шушы төбәктә чукындыру вакытында чукындыралар бит инде көчләп. Һәм кире атпаушылар күбәя башлый. Шуның өчен төп мөһим пункт дип санап икшермәдә чиркәү салдырга булалар. Бу архиепископ Павел Атакай үзе кайта бирегә һәм Казан сәүдәгәре Щетинкин дигән кеше үз акчасына бирегә чиркәү төзергә теләк белдерә. Ходай Тәгаләне төштә күрдем, әйдә мин анда төзим инде ди. Иң кызыгы бәлки риваяттер. Шушы яңгырлар булган бит инде ташлар элегелектән. Ярдан ишелеп төшеп шул ташу вакытында кемдер изге Николай иконасы таба. Шуңа күрә инде Щетинкин нәкъ менә шушы изге Николай чиркәүен монда салырга тиешмен дип кайтып шуны салдыра. Һәм аны изгеләндерү галәмәт була. Мин шаккаты малофезмаларыннан күренә. Аның Атакай килү юлына артыш куакларын әллә кайдан җәеп куялар, күрше авыллардан китерәләр. Инде шушы авылда фәкать аннан соң Атакай әйтә инде. Әйдәгез бөтенесе рус киемнәреннән киенсен, керәшеннәр, фәкать русча гына сөйләсеннәр, чиркәүдә дә җырласыннар русча дип кенә. Алай булып чыкмый. Татарлар барыбер үзенең үз диннәренә кайталар. Һәм бик шундый тагын бер мәгълүмат тупландым. Монда дини бик каршылыклар еш булып торган. Шушы иске кишермәдә Закир Бәширов дигән бик шундый сәүдәгәр үзенең тегермәннәр дә тоткан инде ул, мулла булып та йөргән. Хәзер берсендә Хашману көнендә шушы Миша елгасында бәке ачалар. Һәм бәке ачалар да шунда буздан тәр ясап куялар. Ни хикмәт, иртә белән төшсәләр, тәрене ватып киткән кемдер. Шундан соң инде приставлар чакыралар, стан полициялар дип әйтик. Барысы да килеп тикшерә башлар. Бу Закир бабайны алып та китәләр, ләкин беркем берни дә исбатлый алмый. Менә шундай үз акчаларына барыбер иске кишермәдә мәчет салдырабыз диләр. Алар аны барыбер салдырып чыга. Документлар бик күп. Менә алар патшага язган үтенечләр. Әйдәгез моны салык, юк сез салмыйсыз, юк без салабыз диде. Һаман саен әлбит герб эчендә түләргә кирәк булган. Галәмәт. Аннан ул Закир бабай бик актив бабайлардан саналган. Хәтта шул базарда үзенең сәүдә ноктасында налоглар бер вакыт бик каты кыса башлагач дип әйтик инде. Сез дөрес эшләмисез. Алай итәргә ярамый халыкны дип тагын патшага хат яза. Менә шулай итеп, ул ниләр белән бетә торгандыр, ләкин без хатларның менә шушы үзләрен бирергә тырыштык әле. Искиткеч белсә шул кадәр мавыктарга җитеп сөйләсез. Инде без шушы авылда туып үсмәсәк тә, шушы авылларга бер нинди бәйлелегебез булмасак та, китапны башына кадәр укып чыгасы килеп китте. Анда мәктәп бар, мәктәпкә дә шушы төбәк өчен мин аны әлбәттә аерым бер китап итеп бастырып булыр иде. Чөнки кайсы гына вузга килсәң дә, икшермә мәктәбен тәмамлаган дигән ул бренд саналган. Анда шундый үзенең фанатлары булган укытучылар. Мин шаккатып аларның һәркайсы белән кызыксындым. Хәтта менә юллама белән килгән Украинаның Ковель шәһәреннән Анатолий Герман дигән кеше, ул инде немец телен укыта, чит телләр укыта, немец була ул үзе. Биргә килеп төшкәннәрен сөйли, ак кәчтүмнәр белән, чалбарлар белән килеп төштем, кулымда трос, юлсызлык, авылда юл юк. Юлаша чыга алмыйм дип менә шулай иттереп, трос белән карыйм, батып китмәм микән, телеграм сугырга кирәк, әнигә килеп җиттем дип әйтеп дип. Шул кеше нинди генә шу юлсызлык булса да биредә кала. Хәзергәчә шунда яши. Гаиләсе юк. Искиткеч. Һәм ул әле вальс биргә өйрәтә шушы төбәк кешеләрен. Менә шул мәктәп буенча әлбәттә. Әле гөрләтеп татарчада сөйләшәдер. Гөлсәй Талгатова планнарыгыз нинди? Кайсы авыл тарихларының архив материалларын туплый башладыгыз? Юк, алар турында әлегә әйтә алмыйм, чөнки яхшы. Җиткәндер инде дип тә уйлыйм кай вакыт, чөнки бик каты энергияны ала. Ләкин мин бик каты яратып эшлим. Шушы китапка да 6 ел үземнең ялларымны, энергиямны сарыф иттем һәм шушы авыл кешеләре алдында йөзем актыр дип уйлыйм. Чөнки бик яратып эшләдем, бик рәхим итеп аларга тәкъдим иттем. Менә шушы сарыф иткән энергия ул инде 10 еллар дәвамында менә шушы китапның укучыларының рәхмәте булып сезгә әйләнеп кайтачак. Амин, шулай булсын. Амин, рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Студиядә кунакта язучы Идел журналының баш мөхәррире Гөлисә Закирова иде. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбызны лайфхак сәхифәсе дәвам итә. Бишмәтеңдә 5 тимә нигә тимәләмисең дип җырлыйлар. Компьютер клавиатурасында тимәләр саны 5 кенә түгел, 100дән артык. Һәм аларның кайберләренә бер юлы басып, эшне җиңеләйтергә, текстлар язуны тизләтергә мөмкин. Язучылар, журналистлар, студентлар гомумән компьютерда күп язган һәр кеше өчен аларны белү файдалы булыр. Лайфхак дип аталган яңа сәхифәдә Данил Сәфәров киңәшләре.
Техника заманасы бездән төрле гаджетлар белән эшли белүне таләп итә. Әйе, компьютерга елмаеп карап утырып кына булмый. Төп белемнәрдән тыш, гаджетлар куллануның хәйләле юлларында эзли белергә кирәк. Мәсәлән, клавиатурада эшләүнең дә үз үзенчәлекләре бар. Аларны белсәгез, тиз һәм нәтиҗәле эш күрерсез. Компьютерда эшләгәндә еш кына безнең браузерыбыздагы битләр ялгыш ябыла. Браузер ул нәрсә дигән сүз, аны кайберәүләр браузер дип аңламыйдыр да. Браузер ул Google Chrome, анда Internet Explorer, Mozilla, Opera дигән программалар безгә интернет сәхифәләрне ачарга ярдәм итә торган программалар. Һәм без аларда эшләгәндә ниндидер кушымтаны, вкладка дибез инде, ялгыш ябырга мөмкин без. Һәм аны ничек кенә яптым, ничек кенә ачырга дип башлыйбыз. Мин сезгә әйтмәкче булам, бер җиңел генә тимәләр комбинациясе бар. Ctrl, Shift һәм T хәрефе. Менә Ctrl, Shift, T. Әгәр дә шул хәрефләрнең өчесенә бассагыз бер юлы, сезнең алда ябылган битләрегез бер-бер артлы ачыла башлаячак. Бер тапкыр бастыгыз, алдагы бит ачылды, тагын бер бастыгыз, тагын алдагы бит ачылды. Һәм шул рәвешле бөтен кергән сайтларыгызны да берәм-берәм чыгарырга мөмкинсез. Ул эшләгәндә бик уңайлы. Мин аңа үзем дә бик еш мөрәҗәгать итәм. Һәм ни кызык, аны бик күп уста, тәҗрибәле саналган компьютерчылар да еш кына белмиләр ул өч хәрефне, өч тимәне. Мин сезгә киңәш итәм. Юрист киңәше дигән сәхифәбез бүген васыятнамә белән бәйле мәсьәләләргә туктала. Кемгәдер калдырыр милкен булса, моны законлы рәвештә ничек эшләргә? Мирас кабул итәргә тиешле кешеләр арасында аңлашылмаучылыклар туса, алар ничек хәл ителә? Бу сорауларга адвокат җавап бирер. Әлеге мәсьәләләр ислам дине күзлегеннән дә нык өйрәнелгән һәм гадәткә кертелгән. Кеше үзенең гомере азагын якынлашканы сизсә, һичшиксез васыятнамә калдырырга тиеш. Бу беренчедән аның үзенең тормышына ниндидер нокта кую булса, икенчедән аннан соң калган варисларга низаклар чыгармасын өчен, матур итеп яшәр өчен дә бик әһәмиятле. Мәрхүм Гәрәев Илдар васыяте буенча аның кызы Алсуга мирас булып фатир кала. Иротның үлеменнән соң 2 айлап вакыт узгач, кызы Алсу фатирына таныш булмаган бер туташ килеп, мәрхүмнең законсыз туган баласы булуын әйтә. Фатирга дәгъва кылуын белдерә. Туташ сүзләренчә, әтисе белән алар 2 ел чамасы аралашып торганнар. Һәм аның фикеренчә, мәрхүм васыятны язганда үз акылында булмаган. Шуны исбатлау нисбәтеннән ул судка мөрәҗәгать итәчәген әйтә. Алсу туташны куып чыгара һәм тиз арада юристка мөрәҗәгать итәргә була. Безгә әле кыз ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Әтисенең тагын бер кызы булуы турында әйтте. Апасының әтисе язып калдырган васыят белән килешмәү турында белдерде. Без үз чиратыбызда аның апасы белән дә сөйләшеп карадык. Ул безгә әтисенең соңгы вакытта үз акылында булмавы, гамәли сәләтсез булуын әйтте. Һәм әлеге эшләрне белми эшләгәне турында җиткерде. Без моны тикшерергә булдык. Һәм иң кызыгы шул, әлеге ир күптән түгел генә үлеме алдыннан машина йөртү таныклыгын алмаштырган икәнен белдек. Алыштырган вакытта медосмотр үткән, ягъни медицина тикшерүен үтә. Анда аның физик яктан да, рухи яктан да исән-сау булуы күрсәтелгән. Без шулай судның психоневрологик үзәккә мөрәҗәгать итүен сорадык. Судка әлеге ирнең бу үзәктә учетта тормаганлыгы турында хәбәр килде. Димәк, ул әлеге васыятны үз акылында язганын дәлилләдек. Суд карары буенча әлеге фатир миңа мөрәҗәгать иткән клиентта калды. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта психолог Гүзәл Хисмәтуллина. Исәнмесез, хәерле көн. Мәкаләләрдән башлыйк әле менә акча санаганны ярата диләр бит безнең халыкта инде. Акчаны тоту рәхәт җиткерү кыен дип тә әйтәләр. Менә шуннан да акчаны эшли белүгенә түгел, сарыф итә белү дә мөһим һәм моңа инде балачактан өйрәтергә кирәкләрне. Психолог буларак, 3 бала әнисе буларак үз тәҗрибәгез белән уртаклашсагыз иде, сез бу фикерләр белән килешәсезме? Акча беләсезме, ул бик
четерекле һәм кызыклы тема инде. Монда минемчә акча белән һәркемнең үз мөнәсәбәте, шулай бит. Мин инде үземнең тәҗрибәмә нигезләнеп җавап бирәмен, күбрәк инде үземнең һөнәрем белән бәйле булган очракларында искә алырмын. Бу сорауга җавап биргәндә, әлбәттә, мин бу фикер белән килешәм. Баланы кичкенә вакыттан ук акчаның нәрсә икәнен белеп, аның кайдан килгәнен белеп өйрәтеп үстерү мөһим. Бала инде акчаны тумбочкадан тартмадан алалар икән дип белеп үссә, бу бик дөрес үк булмас иде, шулай бит. Без инде бала тууга, менә әтиең эшкә китте, әни мин эшкә барам дип балаларны шулай өйрәтәбез. Аннан соң шунда әйтеп китәсем килә, акча ул энергия кебек. Без әгәр дә үзебезнең энергиябезне дөрес сарыф итмәсәк, тиз хәлсез калабыз, шулай бит. Акча энергиясе дә шулай. Әгәр дә без аны дөрес кулланмыйбыз икән, без тиз вакытта акчасыз калырга мөмкинбез. Шуңа күрә аларга моны да аңларга кирәк һәм балаларга шуны җиткергә кирәк. Аннан соң тагын бер әйбергә тукталыр идем, акчаны иң беренче чиратка куеп кына баланы тәрбияләү ул да дөрес түгел. Күп әйберләрнең кыйммәте акча белән генә бәяләнми. Моны да балаларга җиткерергә һәм аңлатырга кирәк. Бигрәк тә эшли генә башлаган вакытта безгә күп әйберләрне бушка эшләргә туры килә, шулай бит. Бу инде яшьләр колагына, чөнки аларның күбрәк тизрәк акча эшлисе килә. Ләкин менә бушка эшләгән вакытта ул акча булмаска мөмкин. Ләкин син бүтән җирдән бүтән төрле байысың ул вакытта. Тәҗрибә аласың. Менә шуны да аңлатсак, бу бик әйбәт булыр иде. Без кичә генә шул темага сөйләштек үзебезнең балалар белән дә, менә кызыклы булды. Кайбер психологларына шундый фикер ишетергә туры килә. Менә балам, бездә акча юк бит, без акчасыз бит инде. Менә бу дөрес куелыш түгел дип әйтәләр. Менә мондай установка имештер дөрес булмый инде гомер тәҗрибә юлында. Ничә кирәк сезнең җавап? Беләсезме, акча бит инде ул бик кызыклы әйбер. Ул кешенең материал халәтенә дә бәйле, ул кешенең социаль статусына да бәйле. Акчаның күләме төрлечә бәяләнергә мөмкин һәр гаиләдә. Акчага үзегезнең карашыгыз ничек, балага да шуны җиткерәсез. Шулай бит. Хәзерге заманда бик начар авыр хәлле кешеләрдән ничек тә булса акчаны тоталар, җиткерәләр, каянда булса эшләсәң акча табарга була. Шуңа күрә һәр вакытта да акчаны юк, мин сиңа моны алмыйм, син балалы кичкенәле сиңа ярамаган тагын дип үстерү баланың әлбәттә самооценкасын үз-үзен бәяләвен төшерәчәк. Бигрәк тә яшь-үсмер вакытта балаларга үзләренең яшьтәшләре кебек булу мөһим һәм ул бик кирәкле әйбер. Менә балаларга ничә яшьтән төрле кирәк-яракларны акча бирергә мөмкин дип саныйсыз? Монда инде транспорт һәм мәктәптә ашау кебек көндәлек чыгымнардан тыш үзенең ниндидер? Бу да бик кызыклы тема. Монда һәр очракны аерым карарга кирәк, әлбәттә. Төрле гаиләләр бар. Кайбер гаиләләрдә башлангыч сыйныфтан ук балалар мөстәкыйль рәвештә үзләре мәктәпкә йөриләр, кибетләргә баралар һәм аларга нинди дә булса йомышлар кушыла бу вакытта. Әгәр дә ул әйберләр кирәк-яраклар, чынлап та кирәкле әйберләр икән, акчаны бирергә була төрле вакыттан ук. Бала мөстәкыйль рәвештә аны барып алырлык дәрәҗәгә җиткән вакытта. Ләкин мин шуны һәр вакыт искәртеп китәм. Сез балагызның нәрсә белән яшәгәнен, ул акчаның кая киткәнен һәр вакытта да белеп торырга тиешсез. Бу инде сезнең бала белән булган эмоциональ бәйләнеш турында да сөйли, контакт турында да сөйли. Шуңа күрә мин теге тоталь контроль ягында да түгел, һәр тиен өчен җавап бирергә дә тиеш түгел. Бу баланы теге ничектер кимсетергә мөмкин. Ләкин инде ниндидер зуррак күләмдәге акчаларның кая киткәнен, бала нәрсә өчен тотканны белеп тору мөһим әйбер. Менә өйдәге эшләрдә ярдәм иткән өчен, бишлеләр өчен, ярышларда җиңгән һәм башка менә шундый очраклар өчен балага акча бирергә ярыймы? Беләсезме, әйе, безнең гаиләдә мондый тәҗрибә булмады. Балаларның әлбәттә үз акчалары бар иде, ләкин ул нинди булса бүләккә килгән акчалар, аларны үзләре ничектер берәр зуррак әйбер алганда кушып җибәрәләр иде, менә андый акчалар булды. Ләкин эшләгән вакытта андый тәҗрибә белән теге очрашырга туры килгәләгән булды. Кичерәк вакытта баланы ничектер мотивацияләп җибәрер өчен кичкенә генә акча бирергә мөмкин дип уйлыйм мин. Я булмаса китап укыган өчен андый очраклар белән очрашкан бар инде. Я булмаса берәр эш эшләгән өчен. Ләкин көндәлек тормышта, көндәлек эшләрне эшләгән өчен акча бирү дөрес түгел дип уйлыйм мин үземчә. Чөнки һәр балага кичкенә вакыттан ата-ана җиткергә тиеш. Син үзеңнең бүлмәңне чиста тотарга тиеш, ашаган савыт-сабаңны юып куярга һәм бу эшләр өйдә көндәлек рәвештә бергә эшләнсә, бу инде сезне якынайта да, ниндидер бәйлелек барлыкка китерә һәм бала белеп үсәчәк. Мин үз артымнан
бүлмәмне чиста пөхтә тотарга тиеш, минем өчен кемдә булса нәрсәдер эшләргә тиеш түгел дигәнне аңлый бала кичкенәдән. Менә без авылда үскән вакытта 4нче сыйныфны бетергәч колхозда эшләп акча ала идек. Югалып калмадык, әлбәттә бик байып та китмәдек инде. Балага ничә яшьтән үзенә акча эшләргә мөмкин? Мин әлбәттә теге законнар буенча хәзер бит инде балаларны бик эшләргә яратмый, шулай бит балалар хезмәтен куллану тыела бездә. Ләкин әле хезмәт белән тәрбияләү дигән әйбер ул актуаль әйбер, ул дөрес әйбер, ул барыбер эшли. Шуңа күрә менә инде акча мәсьәләсенә килгәндә яшүсмер вакытта ниндидер җәйге каникул вакытларында акча эшләргә мөмкин. Ләкин тагын бер тапкыр әйтеп китәм, ул баланың кеше җитәрлек һәм үзенә җаваплылык алып куркынычсыз эш булырга тиеш. Бу инде яшүсмер вакытта мөмкин дип әйтәм. Студент вакытларда бу бигрәк тә актуаль инде, шулай бит. Инде мәсәлән аниматор булып эшләр, реклама эшләре мин моңа бик уңай карыйм. Бу инде баланың акчаның ничек эшләвен белергә ярдәм итә һәм акчаны ничектер дөрес итеп тотарга өйрәтә торган әйберләр. Кадерен белергә өйрәтә, шулай бит. Менә хәзер яшүсмерләр интернет кибетләрдән үзләренә кирәкле вакыт-як телефон өчен аксессуарлар, нидер кием салым сайларга ярата. Кайберләрнең инде банк карталары да бар, алар үзләре акча түләп сатып алалар. Менә бу яшьтәге балаларга нинди кагыйдәләрне аңлатырга кирәк? Әлбәттә, беренче чиратта сез бу әйберләрнең ничек эшләгәнен үзегез белергә тиеш. Һәм монда нинди куркынычсызлыклар барын үзегезгә аңларга кирәк. Интернет ул шундый әйбер, анда бик күп кызыктыргыч әйберләр бик күп. Әлбәттә, ул картага бит инде акчаны ата-ана сала, шулай бит аның күләме төрлечә булырга мөмкин гаиләнең хәленә карап. Шуңа күрә бу инде мин акча бирәм дә, ул аны үзенчә кирәккә тотсын дигән әйбер түгел. Анда чынлап та ниндидер бәйлелекләр китереп чыгара торган моментлар да бар, уеннар бар. Тагын бер тапкыр әйтәм, балагызның нәрсә белән яшәгәнен, нәрсә белән сулаганын белеп торсагыз, бигрәк тә бу яшүсмер вакытта бик актуаль. Чөнки яшүсмер вакытта алар менә шушы кирәкмәгән әйберләргә кызыгып китүчән, аларның тизрәк зур буласы килә. Куркынычсызлыклар күп, әлбәттә. Ул акчаны алырга да мөмкиннәр картадан. Шуңа күрә бала белән сөйләшергә һәм аңлатырга кирәк. Гаиләнең матди хәле кыенрак чакларда, менә балага кирәкле бөтен әйберне ала алмаганда, ул инде классташларында булган ниндидер әйберләргә кызыкканда, менә кимсенеп үсмәсен өчен бу хәлне ничек аңлатырга? Әлбәттә аңлатырга кирәк инде балага. Мәсәлән, без үзебезгә ниндидер кыйммәтле әйберләр алып, балага син әле кичкенә алмыйбыз сине дип, һәм ул үзенең шушы яшьтәшләре арасында кимсенсә, ул зур булганда аңа бер нинди дә теге уңай тәэсир ясамаячак, зур кеше булган вакытта үскәч, әйе. Шуңа күрә аңлатып, менә хәзер әле безнең менә шундый кыенлыклар бар. Әйдә көтеп торыйк, аннан соң алырбыз дип бала белән сөйләшергә кирәк һәр вакытта да. Аннан соң тагын бер тапкыр әйтеп китәм. Әле балаларга бит материаль әйберләр генә, кыйммәтләр генә бик мөһим дигән әйбер дөрес түгел. Менә мин яшүсмерләрдән белән дә күбрәк эшлим, балалар белән дә эшлим. Аларга беләсезме, безнең алар белән бергә булуыбыз кирәк, аларны ишетә белүебез кирәк, ниндидер эмоциональ якынлык кирәк балаларга күбрәк. Алар күбрәк, әгәр дә акча күп булып, идәндер җылылык юк икән, кайнар азык юк икән, алар аны аңлыйлар. Миңа бу бик кызык ачыш булды. Менә шуңа күрә менә моны да балаларга аңлатып үстерсәк, бик әйбәт булыр иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә минем уйлавымча, әти-әниләр өчен бик кирәкле, файдалы киңәшләр ишеттек. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Студиябызда психолог Гүзәл Хисмәтуллина иде. Аның белән саубуллашабыз, әмма акча темасы аңа таба әле дәвам итәр. Бүген 27 гыйнвар, атнаның беренче көне һәм ул гади дүшәмбе түгел, ул кибер дүшәмбе. Бүген интернет кибетләрдә зур ташламалар көне. Онлайн сатып алырга күнеккән кешеләр бу көнне көтеп алып, мөмкинлектән файдаланып калырга тырыша. Әмма арзанлы әйбергә кызыгып, ялгыша күрмәгез. Кибердүшәмбе төшенчәсе безгә Америка Кушма Штатларыннан килә. Ул робот техника белән дә бәйле түгел, интернет аша арзан бәядән товар сатып алу дигәнне аңлата. Католикларның рәхмәт көне һәм Роштуа бәйрәме арасында фирмалы кибетләр складларны озак яткан товардан бушатырга ашыга. Шуңа да елга бер мәртәбә юмарт җомга көнен үткәрәләр. Бу вакытта һәр кибеттә 50%-ка кадәр ташлама тәкъдим ителә. Юмарт җомганың интернет варианты дүшәмбе көнгә туры килә. Төп кагыйдә товар алыр алдыннан үз-үзеңә сорау бирергә. Менә бу мәҗбүри кагыйдә, әгәр кемдә алданасы килми икән һәм кирәгеннән акча туздырырга теләми икән, үз-үзенә шундый сорау куярга тиеш.
Хәзер мин бу товарны чынлап та кирәк булган өчен аламмы, яисә кеше ала дип аламмы? Татарда мәкаль бар бит, кеше куян куа дип. Шуңа кебек үз-үзеңә мин шул кеше куянын куаммы, чынлап та үземә кирәкме бу дип шуны сорау бирергә кирәк. Мин әйтмим, кибер дүшәмбе ул начар дип, акциялар, ташламалар начар дип. Аннан файда алучылар да бар. Тик шул вакытта мошенниклар да моннан файдаланырга мөмкин бит инде. Ул турыда мәгълүм. Шуңа күрә мошенниклар кулына эләкмәс өчен һәм кирәгеннән артык акча туздырмас өчен үзеңә кирәкле товарларның исемлеген язып, шул товар шул исемлек буенча гына алырга инде. Кибер дүшәмбе интернеттан сатып алу өчен менә дигән көн. Күп очракта заказларның почта аша килүләре бушлай була. Шулай да сатучылар ташлама ясар алдыннан бәяләрне берникадәр күтәрергә мөмкин. Игътибарлы булыгыз. Нәрсәдә булса сатып алганчы яхшырак уйлагыз. Заказ белән кайтарылган товар файдасыз я башка размерларда килергә мөмкин. 80-90% ташлама турында ишетеп, шунда ук башны югалтмаска кирәк, уйларга кирәк. 80-90 маркетологлар үзләре әйтә, иң югары ташлама ул 30% була, 30%тан артык була алмый дип. Искәрмәләр була әлбәттә, 80-90% белән дә яхшы товар алып була, но күпчелек очракта барбер менә шушы айга кылын эшкә җиңеп, карарга кирәк, товарның сыйфатын карарга кирәк. Монда инде интернет аша алганда әлбәттә алданмас өчен товарны алгач кына акча түләргә. Һәм ул инде расланган факт, кибер дүшәмбе вакытында сыйфатсыз товарларны да сатып калырга тырышучылар бар. Интернет аша сату социаль шелтәрләрдә ирекле рәвештә эшли. Биредә бернинди килешүләр дә төзелми. Ошаган товар турында сатучыга SMS язасың. Акчасын да шул ук вакытта сорыйлар, тулысынча я инде бер өлешен. Шуннан соң инде өеңә китереп тә бирәләр. Дизайнерлар моннан бер гасыр элек популяр булган фасоннарны янәдән подиумнарга кайтара. Иске яңаны саклый дигән әйтемгә таянып, күлмәкне тектермичә әбиләр сандыгыннан да чыгарырга мөмкин. Бу инде винтаж стиле булачак. Безнең әниләр, әбиләр кешелеккә кия торган күлмәкләрен бик пөхтәләп саклаган. Тукымалары да сыйфатлы булган. Шуңа да сандыкта дистә еллар яткан бу күлмәкләр өр-яңа күренә. Әгәр дә сез узган гасырның икенче яртысында актуаль булган костюмнарга битараф түгелсез икән, димәк сезгә винтаж стиле туры киләчәк. Әнинең сандыгыннан хәзерге заман трендларына туры килгән кием элементларын барлык. Винтаж стиленең нечкәлекләренә төшеник. Это вещи, которые были в употреблении. Винтаж стиле өчен киемнәрнең кулланылышта булу-булмавы мөһим түгел. Алар яхшы сакланылган, сыйфатлы булырга тиеш. Үз вакытында югары бәяләнгәннәрен, кыйммәтле саналганнарын сайларга кирәк. Гадәттә винтаж дип тегелүенә 20 елдан артык вакыт үткән, чикле санда эшләнелгән эксклюзив әйберләрне атыйлар. Аларның тышкы кыяфәте яхшы хәлдә сакланылырга тиеш. Винтаж кием аксессуарны заманча стильдә ясалган әйберләр белән бергә кию тышлы. К примеру, на нашей чудесной модели. Безнең модельдә 90-нчы елларга туры килгән Шанель костюмы, ул итәк һәм пиджактан тора. Образны тулыландыру өчен без костюмга төс килгән заманча блузка һәм туфли сайладык. Хәзер бу киемнәрнең кайсы елгы икәнлеген тану кыенлашты. Тулы образыбыз шундук актуаль төсмерләргә ия булды. Дөрес, Шанель костюмының 2019 елда тегелгәнен дә киеп була, әмма 90-нчы елдагысын табып, аңа дөрес акцентлар кушып куллансаң, аеруча зәвыклы булып күренәчәксең. Гадәттә андыйларны зиннәтле, винтаж әйберләрнең кыйммәтен белүче, аларны кадерләүче кешеләр сайлый. Те же 90-е годы, но на сей раз мы сочетали его. Әлеге модельдә шулай ук 90-нчы елгы стиль бу ел винтажны бу сезонда актуаль булган карго чалбары белән тиңдәштереп карадык. Зур үкчәле туфли, клатч стилендәге кечкенә букча һәм винтаж озын кофта. Бу киемнәр бик сыйфатлы итеп эшләнелгән, шуңа да аларны актуаль дөрес аксессуарлар белән тиңдәштергән очракта дистәләрчә еллар киеп була. Эксклюзив зәвыклы киемнәр эзлисез икән, винтаж кибетләренә керергә онытмагыз. 25 гыйнварда Россиядә студентлар көне билгеләп үтелде. Әлеге дата рәсми рәвештә 2005 елдан бирле билгеләп үтелә, тамырлары 1755 елга ук тоташкан. Шул елның гыйнварында Мәскәү университетын булдыру турында указга кул куела. Хәзер исә бу көнне Россиянең бөтен югары уку йортларында укучылар үз бәйрәме дип саный.
25 январда дөньядагы барлык Татьяналарда исем көнен билгеләп үтәләр. Әлеге бәйрәм 2 гасырда борынгы Римда яшәүче крестьян кызы Татьяна белән бәйле. Үз диненә туры булган туташны үлемнән соң изгеләр рәтенә кертәләр һәм барлык православие дөньясы бу көнне Татьянаны искә ала. 1755 елның нәкъ менә шушы көнендә патша Елизавета Петровна Мәскәү университетын оештыру турындагы указга кул куя. Шуннан бирле Татьяна көне белән бер рәттән студентлар көне дә билгеләп үтелә. Изге Татьяна студентларның яклаучысы дигән гыйбарә яши. Әмма үз исемен шундый булган очракта укуы җиңелрәк биреләделәр. Әмма Казанның Мәдәният һәм сәнгать институтында укучы Татьяна Байбородова һәм Татьяна Костенкова моның белән килешми. Яхшы билгеләргә уку өчен зур тырышлык һәм булачак һөнәреңә мәхәббәт булырга тиеш ди алар. Икесе дә кино һәм телевидение продюсеры юнәлеше буенча белем ала. Татьяна көне бер яктан бәйрәм булса, икенче яктан курсташлар янында уңайсыз хәлгә калдыра диялар. Неловко больше мне, потому что когда ты поздравляешь других со своим днем, бу көнне гадәттә югалып кала. Курсташларны студентлар көне белән кутлаганда алар үзеңнең бәйрәмең белән диләр. Имеш мин аларны үземнең туган көнем белән кутлагандай кебек килеп чыга. Бераз сәерәк инде, әмма 4 ел эчендә күнегеп киләм. Бу көнне беренче булып әнием шалтыратып котлый. Тәбрикләүләрдән соң исемнең тарихын сөйли. Ярый әле Таня дип кушканмын ди. Элегрәк исем көнен туганнар белән җыелышы бәйрәм итә идек. Казанга укырга килгәч, алардан СМС тәбрикләүләр генә кабул итәсегенә кала. Обычно я в этот день у нас... Башка елларны имтиханнар иртәрәк бетә иде. Шуңа да Татьяна көнендә өйдә ижрауда була иде. Бу көн минем өчен икенче туган көнем кебек. Шулай иртә баштан тәбрикләүләр, бүләкләр, ә мәктәптә укыганда Татьяна баллары да уздырыла иде. Быел 25 көнне соңгы имтиханыбыз сораулары буенча бик катлаулы. Бу очракта исемебезнең көченә ышанасы килә. Татьяна исеме матур булса да, соңгы елларда аны кушучылар сирәк. Аның популярлыгы башка чорга 1956 елга туры килә. Бу вакытта 5 баланың берсенә Таня дип кушканнар. Исемнең актуальлеген шушы елда прокатка чыккан «Карнавальная ночь» фильмы белән бәйлиләр. Эй, Таня! Таня! Танечка! Неси скорее обед! Конахана безгә рәхим итегез. Студияда Татарстанның студентлар лигасы президенты ярдәмчесе Роберт Хисамов. Исәнсез, хәерле көн. 25 январда Россия студентлары үзләренең инде елда көтеп ала торган бәйрәмнәрен студентлар көн билгеләп үттеләр. Без сезне тәбриклибез. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Студентлар лигасы бүгенге көндә нинди гамәлләр башкара? Бүгенге көндә студентлар лигасы студентларны берләштерә. Иң төп мөхитебез инде студентларның төрле яктан ашырга, төрле якталарны катнаштырырга шул. Аны 20 елга нинди проектлар тормышка ашырга планлаштырылган һәм студентлар аларда катнашып үзен ничек күрсәтә ала? 20 елда инде безнең гадәттәгечә традицион бик күп проектлар була. Аларның иң зуры, иң масштабны инде Лига форум дигән проект, ул җәй көне үтә Болгар җирендә. Анда инде 3000 ләп студентлар килә бөтен Татарстаннан. Быел инде бу форум икенче катта Лига форум исемендәге. Бу инде ул форум берничә ничә еллар дәвамында үтә. Быел ул Приволжский округ форумы булачак. Монда инде Татарстаннан гына түгел, округтан килә торган студентлар бар. Һәм инде Россиянең төрле ерактанрак та төбәкләрдән киләләр студентлар. Хәзерге яшьләрне, студентларны берләштерү кыен түгелме, ниндидер идея тирәсендә туплау? Бик кыен да түгел инде ул, чөнки студентлар актив әлеге заманда. Студентлар үзләренең ашасылары килә, алар үзләре киләләр, төрле сораулар бирәләр, төрле якларда катнашасылары килә. Шуңа күрә без андый ничек дип әйтим, проблема белән очрашмыйбыз. Лиганың максатлары студентларны менә шушы кызыклы проектлар ярдәмендә үстерүме, әллә сез инде аларга ниндидер проблемалары белән мөрәҗәгать итүчеләр булганда ярдәм итә дә аласызмы? Әлбәттә ярдәм итәбез. Студентлар үзләренең кайдыр уку йортларында индидер мөрәҗәгатьләр булса киләләр, без аларга ярдәм итәбез. Ул булса социаль, ниндидер юридический ниндидер сораулар булса, аларга ярдәм бирәбез, чөнки бездә үзебезнең юридический центр бар, социальный психологлар да бар, шуңа күрә
андый сораулар булса, ярдәм итәбез. Лига ул үзенә алдан килеп теркәлгән студентларны гына берләштерәме? Әллә инде менә Татарстанда теләсә кайсы югары уку йортында, Казанда гына түгел, башка шәһәрләрдә дә укучы студентлар сезгә килеп, менә минем бу проектта катнашасым килә, менә минем шушындай проблема бар, ярдәм итегез дип мөрәҗәгать итә аламы? Мөрәҗәгать итә ала. Быел безнең инде менә Руфат Киямов президент булгач, 18 елда ул аның төп мөхите Лига студентовның инде Казанда гына түгел, бөтен Татарстанда ачырга булдык. Хәзер инде безнең Әлмәттә ачылды Лига студентов теге елны, Яршаллыда, Бөгелмәдә, Әлмәттә, Алабугада һәм Зеленодольск шәһәрендә. Ягъни инде алар монда Казанга килеп йөрмичә, үз шәһәрләрендә дә. Үз шәһәрләрендә бөтен социаль сораулар, иҗади фән сорауларын алар уже үзләрендә сорап, җавап таба алалар. Сез алар белән тыгыз бәйләнештә эшлисез инде. Әлбәттә. Роберт, инде үзегез хакында да сөйләп үтсәгез иде. Сез кайсы уку йортында укыйсыз? Имтиханнар ничегрәк, ничәнче курс? Мин беренче курс магистр Казан федераль университетында. Имтиханнарны биреп бетердем инде. Аллага шөкер, 4-5-легә генә укыйм. Шулай. Сезнең инде бакалавр дипломы бар. Нинди юнәлеш буенча? Геология. Геология һәм магистратурада? Шунарга дәвам итәм. Аннан соң нинди планнар укуны тәмамлагач? Аннан соң эшкә керү планда бар инде. Бәлки тагын шулай студенчествода калырга, студентларга ярдәм итәргә. Шундый планнарым бар. Ничек булып бетер, карарбыз инде алда. Бер җирескә төште. Китмим әле яшьлегемнән, яз гөлләре арасында дип. Менә шулай итеп, сез яшьлек һәр вакыт сезнең янда һәм сез дә яшьлек эчендә булырсыз. Рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Студиябездә Татарстанның студентлар лигасы президенты ярдәмчесе Роберт Хисамов иде. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбызны реклама чыгарылышы дәвам иттерә. Казан символларын санап чыгыгыз дисәләр, Сөембикә манарасы, Кремль, цирк бинасы, Кол Шәриф мәчете тезеп китәр идек. Бу исемлеккә өч почмакны да өстәргә мөмкиндер, чөнки әлеге милли ризыгыбызның Казанда хәзер инде һәйкәле дә бар. Һәр хуҗабикәнең үз рецепты. Бүген өч почмакны төшү камырдан әзерләп, авыл мишендә пешерергә өйрәнербез. Ул инде күрәсең бик тәмле була торгандыр, чөнки аталышы да нинди матур бит. Төшү камырдан өч почмак. Татар халык ашларының иң популяр камыр ризыгы мөгаен өч почмактыр. Без аны бүген төшү камырдан ясап карарбыз. Ярты литр сөткә йомыркалар бер нәрсәләр бармый монда. Туз саласың, әз генә шикәр, песок саласың, әз генә разрыхлитель саласың. Бер генә кашык, 2 кашык салсаң да аш кашыгы сметан. Аннары ак май, сливочный май безнең җәендә. Аны саласың. Анысын инде где-то 250-300 грамм сливочный май саласың. Камырны башта куябыз, басып, аны бер 10 минут ак тасмал белән монда салафан капчык беләнме каплап торабыз инде пленка белән. Шуннан ары эшлеген ясыйбыз. Бармак башы хәтта генә кичкенә генә кубиками бәрәңгесе турала. Бузау ите, бузау итеннән бик сочный, бик тәмле була эш пишмак. Ул теге сыер итләре инде алар авыррак, озаграк та пешәләр. Аннары инде әзрәк иш майы салырга кирәк обязательно. Аннары значит әзрәк сыйык май да саласың начинкасына. Суган саласың. Суган күп салса бөтен әйбер бик сусыл, бик тәмле була. Шуны салып былгатабыз, туз салып, борыч салып былгатканнан соң бер 10 минут бу эшлеккә үзенә тәмнәр сеңдерергә куябыз. Менә камыр тиеше дәрәҗәдә әгәр дә торган булса, ял ителгән булса, камыр басканнан соң ул бер кайчан да әшелми. Моның камыры шундый йомшак, камырны бик йомшак куярга кирәк. Эш пишмак ачылып, ямсызланып китмәсен өчен, бөтен ичендәге соклары чыкмасын өчен бер 10 минутка куябыз пич алдына. Утын, күмер исе сеңеп пешә пишмакка. Ул сразу аны менә эш пишмакны ашамаган кешедә менә 2 саутка куясың, әйтмисең дә кайсы-кайсыныкы. Сразу әйтеп бирәләр. Бусы менә авыл пишендә пешкән, бусы менә электр пишендә пешкән дип.
Көткән арада Лилия ханым беренче мәртәбә өчпочмак пешергәнен искә алды. Бу аның килен булып төшкән вакытына туры килә икән. Мин камыр куя белмидем ул вакытта. Шуңа күрә кешеләр әйтә инде, ой, без ди кафедан гына чыгабыз да куябыз дип. Шуннан кирип камырап чыктым. Кулинариясыннан. Шул камырны түгәрәкләп куйдым инде. Үземә ничек кирәк бәрәңгеләрен, ишлекләрен турадым, ясадым. Ул вакытта бит әле үзең белән үзең үскәндә акыл алданрак җиридиләр, баш эшләп җиткермәде. Аларны шул җәйдем дә камырны, сразу ишлекләрен салдым да, эшпишмакны ясадым да, сразу печкә утырттым. Камырына май да салмадым, мин аны кешеләр майлар да салалар икән инде. Ну ул чыгарып ташладык булмады, ашарлык булды. Өчпочмакларыбыз әзер, ашларыгыз тәмле булсын. Тәрәс төбе минем берничә тәрәс сайын яран гөл үсә дип җырлый халкыбыз. Җырларга кергән яран гөлнең шау чәчәктә утыруы йорттагы иминлек билгесе икән, чөнки ул тавыш каугалы өйдә үсә алмый, тыныч җирне ярата диләр. Ә менә монстер үсемлеге исә йоклаган кешедән энергия суыра имеш, белгечләр аны өйдә утыртмаска киңәш итә. Хлорофитум, драцена, дифенбахия һәм фикус һаваны чистарта, зарарлы бактерияләрне юк итә диләр. Фикус дигән гөлнең исеме, хәтта хатын-кыз исеме буларак та кушылган, мин шундый берничә кешеләрне беләм. Һәм өстәвенә шунысын да әйтергә кирәк, фикуслар алар җиңелчә күләгәне ярата, һәм гомумән алганда бик талымлы үсемлекләр түгел, теләсә кайда да яратып үсә алалар. Әлеге гөлне Бенджамин фикусы дип йөртәләр. Гөлләр үстерергә яратучылар бу төр фикусны яхшы беләдер мөгаен. Аны белгечләр фитодизайнның чын хиты дип тә атый. Фикусны хәзер күп кенә өйләрдә, фатирларда һәм офисларда очратырга мөмкин. Бу аңлашыла да, чөнки аны үстерү өчен бер өзлексез тәрбияләп тору кирәкми. Гөл матур һәм сәламәт итеп үссен өчен аңа бары тик күп яктылык булу зарур. Фикус гөле хәзерге көндә бик популяр. Аны бик күп иләрдә очратырга мөмкин. Аңа бик күп игътибар да кирәкми. Иң мөһиме һәр көнне су бөркеп торырга һәм иң мөһиме яктылык җитүе. Әгәр дә аның кырган бутакларын күргән очракта аларны сындырып алып, яктылыкка якынрак җиргә куярга кирәк булыр. Ул вакытта ул бик купшы, зауқлы, матур булып үсеп китер. Табигатьтә ул 25 метр озынлыкка кадәр үсә. Ул Һиндстанда, Кытайда, Төркиядә һәм Австралиядә киң таралган. Фикус саф һаваны бик ярата. Тик шул ук вакытта җилне үз итми. Шәһәр фатирларында үстерүчеләр аны җәйге чорда балконга чыгарып куя ала. Шулай иткәндә, әлеге гөл тизрәк үсәчәк. Җәй фикусның актив үскән чагы, шуңа күрә аңа суны жәлләмәгез. Суны мул итеп, гөл чүлмәгенең төбенә кадәр җитәрлек итеп сибү киңәш ителә. Туфрагы кипсә, һәм сез аңа су сибергә онытсагыз, гөл тиз арада яфрагын коя башлый. Ботаклары да кибергә мөмкин. Кыш көне исә атнасына бер мәртәбә генә су сибү дә җитә. Менә шундый гади кагыйдәләрне истә тотсагыз, фикус сезне үзенең сәламәт яфраклары һәм купшылыгы белән сөендерер. Димәк, әйләнә тирәгездә матур булачак. Хәерле иртә, мөхтәрәм телевизор караучылар. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы һәм аның да икенче эш сәгате. Исегезгә төшерәбез, бүген 27 гыйнвар дүшәмбе. Барлык тамашачыларыбызны кабаттан сәламләп, яхшы кәеф телибез. Бүген сезне сөендерерлек сәбәпләр күп булсын. Амин, шулай булсын. Казан шәһәрендә кояш 7 сәгать 47 минутта чыга бүген һәм 16 сәгать 6 минутта байый. Көннең гомуми озынлыгы хәзер инде 8 сәгать 19 минутта тәшкил итә. Җомга ел әүвәл аеның һиҗри ел исәбе буенча 21 көне икәнне дә әйтеп узыйк. Бүген кибер дүшәмбе, ташламаларга ашанып ничек кирәгеннән артык акча тотмаска. Төп кагыйдә товар алыр алдыннан үз-үзеңә сорау бирергә. Ctrl-Shift-T. Әгәр дә шул хәрефләрнең өчесенә бассагыз бер юлы, сезнең алда ябылган битләрегез бер-бер аркылы ачыла башлаячак. Клавиатурада эшләү үзенчәлекләрен лайфхак сәхифәсендә сөйләрбез. Мичтә пешкән теше камырлы өчпочмак. Аны пешерү серләрендә бик теләп уртаклашырбыз.
Кайвакытта без үзебез дә туган телебезгә, ана телебезгә карата шул кадәр гафил һәм битараф. Мәсәлән, холодильник дигән сүзгә өстенлек бирәбез, суыткычны кулланмыйбыз. Сүзлек дигән урынга словарьгә дип җип бәрүчеләр бар. Төпләм дип әйтмибез, подшивка сүзе модада. Сыра дигән сүзне кулланабыз. Кулланмыйбыз шул. Пиво дип кулланабыз. Син дә кулланмыйсың минемчә. Һәм менә матрас дигән сүз гадәттә, ә бит инде аның сырма дигән үзебезчә бик әйбәт варианты бар. Мондый сүзләрне күп китерергә мөмкин булыр. Менә без шуларны әткә мәнкәмнең теле дигән сәхифәдә барларбыз. Мин дә бер-ике мисал китерим әле. Кичә театрга бардык, спектакль карадык. Яки менә булай. Клубта театр куйдык, спектакльне Туфановы язган. Бу җөмләләрнең кайсы хаталы икәнен барыбыз да беләме? Biz кайчакта шундый җөмлә ишетәбез. Авыл клубында без еш кына театр куя идек. Мәктәп укытучылары элек артистлар кебек иде. Елга 1-2 театр куялар иде. Менә биредә театр сүзе дөрес кулланылмаган. Ул спектакль урынында килгән. Ягъни без дөрес итеп әйтергә тиешбез. Авыл клубында элек спектакльләр куя идек. Мәктәп укытучылары артистлар кебек елына 2-3 тапкыр спектакль уйныйлар иде. Менә шушындай итеп әйткән вакытта сөйләмебез дөрес була. Театр сүзе ул 2 мәгънәдә кулланыла. Ягъни спектакльләр куела торган бина. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Яки шушы бинада спектакльләр иҗат итүче һәм күрсәтүче, уйнаучы иҗади коллектив. Шул ук театрның иҗат коллективы турында сүз барырга мөмкин. Демәк, без алга таба бу әйберләрне бутамаска тиешбез. Үй салуның не бар? Мөклисе дә шутлысы дип шаярта безнең халык. Алай ансат кына түгел шул. Йортның нигезеннән башлап соңгы кадакны какканчы бик күп төзелеш кагыйдәләрен истә тотырга кирәк. Гөлназ синең белән тулысынча килешәм. Төзелеш ул бик күп чыгымнар сорый торган, бик күп энергия таләп итә торган катлаулы өлкә. Белгечләр киңәшенә колак салыйк. Гаиләгез белән үз йортыгызны булдырырга ниятләдегезме? Ә бәлки, ыгы-сыгыдан качып, шәһәр читендә яшисегез киләдер. Хәзер мөмкинлекләр бар, акчаң гына булсын. Йортны я килеп салып бирәләр, яки үзең сала аласың. Әгәр үзем салам дип уйлагансыз икән, эксперт фикеренә дә колак салырга киңәш итәбез. Нюанслары бик күп. Монда үзе җиткерәсе килсә, ничәләр экономия кирәк булса клиентка инде. Ул аңа рекомендовать итәрдем бренди тагын бер компания, шундый наблюдающий технический надзор, чтобы алар белән җиткерергә. И аңа хәтле, конечно, дигән күрше шулай итте, мансыблай итте, туганымлай итте дип түгел, полноценный проект, рабочий проект ясап, шулай гына җиткерергә. Без уйлаганча гына булмый бит әле, без аны җиткерәбез гомерлеккә дип, иртәгә икенче нидер интереслар безнең үзгәрә анда или потребности безгә аны сатырга кирәк. Үзе җиткергән йортны сатканда анда себестоимость ниже була бит инде, анда документларны җыярга кирәк, һәрбер чекларны җыеп барырга кирәк отчетностька. И полноценно сатырга тоже нереально. Соответственно, дополнительный налог килеп чыга инде. Динар Миннәхмәтов йорт салыр алдыннан истә тотарга кирәк булган берничә факторны да атап узды. Йорт җиткергәндә, җиткерер алдыннан ул дөрес итеп сайларга җирне, җиткерелә торган җирне. Хәзер бар күп ограничениялар, зеленый зона, размерлары участокның. В общем, шундый правилалар бар. Йортның участокта расположение булырга тиеш общий норма инде бу. 5 метр алгы яктан фасадтан и күршеләрдән 3,5 метр. Шуңа карарга кирәк размер йортның ничек булачак и шуннан соң сайларга үзеңә туры килә торган җирне.
Төзелеш дигәндә юридик якны да онытмаска кирәк. Барлык кирәк-ярак индивидуаль категорияле документларны теркәргә дә онытмагыз. Газ уже прямо участоктан усын, һәм анда газ булсын. Күп кешеләр менә безнең Казанга килгәндә дә ничә еллар хәзер торалар электрический отопление белән. Ул сравнивать иткәндә, если газовое отоплениега безнең йортка китә 3-5 мең кыш көне инде бу, то электрическое отопление белән ул 20 мең булырга может расход айга. Технологияларга килгәндә строительство ул әлбәттә безнең иң востребованный хәзер Казан регионында. Ну, Татарстанда, в общем, кирпичная кладка, облицовка. И безнең бара инде несущий конструктив газобетон, либо керамический кирпич. Йорт салганны күз алдына китердек, хәзер аны чынга ашырасы гына калды. Кунахана безгә рәхим итегез. Студиябызда Казан Федераль университеты профессоры, биология фәннәре докторы, даими кунагыбыз, яраткан кунагыбыз Илгизәр әфәнде Рәхимов. Хәерле көн. Соңгы елларда һава торышы турында сөйләшкәндә аномаль дигән сүз бик еш кулланыла. Без инде җәйләрен аномаль корылык яисә аномаль салкынлык булды дибез, аномаль иртә яз килә дибез. Ә менә бу ел инде бездә кыш аномаль булып чыкты. Менә хәтта Андалусиядә да гомер булмаганча кар яуган, ә бездә киресенчә кар юк. Нәрсәдә буларның сәбәбе? Сәбәбе аның шулай дип уйлыйм мин, глобаль климат үзгәрешләр менә без аның турында инде сүз һәр вакыт алып барабыз. Менә шул процесслар белән бәйле ул. Чөнки елдан ел менә без һәр күзәтәбез, шундый аномаль һава торышын күзәтеп кенә торабыз. Кышы да кыш түгел, җәй дә җәй түгел дип инде. Табигатьтә аның үзенең бер тәртибе бар. Ул үзенең графигы буенча шул булган хәлләрне безгә барлыкка китерә инде, безгә күрсәтеп тора. Безгә инде рәхмәт әйтеп, бер җирдә әйткәннәр бит, һаваның начар көне булмый, начар булмый дип, шуңа күрә без хәзер инде булган әйберне, хәлне кабул итәргә кирәк. Инде яраклашырга тиеш. Сез бит инде менә кошлар белгече, кошлар соңгы вакытта күбесе җылыякларга китми башладылар бездә, нәйме? Менә алар да әллә шушы үзгәрешне сизенә микән? Нәрсә аның белән бәйле түгел микән? Бәйле. Анысы әлбәттә аның белән бәйле. Чөнки менә ахыргы вакытта без менә күзәтәбез, шәһәр тирәләрендә, авыл тирәләрендә күп кенә җәйли торган, җәйне очрый кошларны без очратабыз. Без инде күптәннән менә күзәтәбез Казанда кошлар артыннан. Ахыргы елда безнең кара каргалар, урысчасы грачы була инде. Кара каргалар елдан ел аларның саны артып бара. Бер 20 ел элек без әле Казан тирәсендә айрым менә 1-2-3 кенә кышны шулай күзәтә идек. Хәзер вакытта аларның саны менә быел, мәсәлән, без исәпләп чыкканык, учет вакытында кыш кына аларның саны 1000-гә җитә уже. Көтү белән менә бер ишек алдан икенче ишек алдына шул чүплекләрдән шулай чүпләнеп ашап ризык эзләп йөриләр. Аннан соң быел күп кенә безнең менә миләш чыпчыклары калган. Алар бит инде башка елларны, суык еллар булган чакта, кышлар булган чак, алар ел аяклары китеп баралар да. Без инде миләшне күбесенчә кара бүрек, свиристель дигән кышларга калдыралар. Алар быел менә күзәтмибез булалар. Менә элек-электән кара бүрек бит инде безнең яңа елда да күп открыткаларда күрәбез, рәсемнәрдә кара бүрек снеге дип сөенеп карап торалар. Быел алар менә күренми. Дөрес бит? Чөнки аларның төньякларында да шулай җылы булгач, шуңа күрә кара бүрекләр безгә быел килмәделәр кышларга, аларга үзләрендә булган климатта аларга җитә калды. Шуңа күрә үзебездә миләшләр сакланып калгач, менә миләш чыпчыклары рәхәтләнде быел, күп иттереп аларга менә урожай аларга эләкте инде. Илгизәр әфәнде Казанлылар игътибар итте үрдәкләрнең дә китмәгәнлегенә. Инде берничә ел электән бугай. Инде аның турында без берничә тапкыр сюжет сезнең белән сүз алып барган идек. Быел чыннан да үрдәкләрнең дә саны артты. Без бит инде сюжетлар ясаган чакта шулай сезнең белән йөреп карап чыкканда күлләребезне, анда шул 1 дистә, 2 дистә шулай үрдәкләрне күзәтә идек. Быел менә без исәпләгән идек кышлый, саннары 1000 ярымга кадәр җитте.
менә Казанны бөтен Казандагы сулыкларны исәпләп чыксак, менә шулай булды. Әлбәттә, алар эчендә бу ел һава торышы алар бик җайлы булды. Безнең инде хәр аларга карап кына торырга түгел, аларга ярдәм итәргә кирәк. Барыбер кыш инде ул. Менә күп кенә кышлар бездән шул бер ярдәмлегебезне көтеп торалар. Безнекләрне мәсәлән, аларга менә без кармушлар ясап, аларга бераз бөртекләр биреп, куңдагышларын салып торсак, бик әйбәт булыр иде. Гөлзар әфәнде, менә хәтта аюлар да быел кышын йокламаган диләр. Агачларны инде барыбыз да күрдек, менә алар берләнделәр. Демәк, аларның да табигый цикллары бозыла. Һәм менә язга таба ничегрәк булыр икән хәлләр? Үземлекләр белән монда хәл менә булай. Берәүләре быел чыннан да тулып, аларны инде без көтеп торган ик, менә хәзер бераз гына җылы булса, инде яфрак та ярылып китер дип инде. Ләкин алай булып чыкмады, анысы Аллага шөкер, менә суыкларда килеп җитте. Үсемлекләре менә шулай була. Без бит инде андый җылы көннәрне ел сайын күзәтәбез. Ел сайын берничә көн булса да шулай җылытып китә дә, шул вакытта берәүләр тула башлый. Аларны шулай табигатьтә төзелгән. Шул берәүләр суык белән алар нитсәләр дә, хәлак булсалар да инде ул берәүләр алар кыйлып төшә дә, үсемлекләрнең яфракны белән кәүсә арасында аларның тагын бер җыклап тора торган шул берәүләре сакланып тора. Алар резерв булып тора инде. Әйе, шуңа күрә яз килеп җиткәч, алар барбер яфракны яралар, барбер без яшеллекне күзәтәбез ала берсә. Инде менә аз гына фаразларга тукталсак, менә кышның калган өлеше ниндирәк булыр икән, яз ничегрәк килер икән, иртәме, соңмы? Аны хәзер әйтеп булмый инде, чөнки әйтәм ич менә бу табигатьтә бу тәртип ничек дип әйтим, бозылды дип әйтә алмыйм инде, чөнки табигать үзе белә, без ничә инде генә бозылды дип әйтәбез. Язны без дә шулай игътибар белән көтеп торабыз, чөнки biz әле үзебездә хәзер менә белмибез. Менә шундый кыш булган чакта күп кенә хайваннарның тормышларында үзгәрешләрне күзәтәбез. Яз көндә бәлки шундый кызык әйберләр күрәбез. Мәсәлән, менә безнең өчен инде шундый индикатор булып тора. Ел сайын май бәйрәменә, 9 май бәйрәменә керәшәк кайта ел яклардан. Ул иң ахырдан кайта торган кышларның берсе була инде. Сандугачлар белән менә керәшәләр. Менә бу ел без көтеп торабыз. Бу ел ничек булыр икән? Шул үз вакытында кайтырлармы икән алар? Киресенчә иртәрәк булыр микән аларның кайтулары? Менә шуннан без аннан соң әйтәләбез. Аларның цикллары үзгәрдеме? Бераз гына авыштымы дип. Менә шул безгә дә бик кызык. Шуның белән шуңа күрә без дә язны шулай көтеп торабыз. Гаҗәп. Аннан соң менә шундый сынамышлар бар бит. Кыш салкын булса, җәй эссе була, кыш җылы булса, җәй салкын була, кыш карлы булса, җәй яңгырлы була, яисә киресенчә дип. Менә быел инде җәйнең ничек буласын күз алдына китергә дә куркыныч. Әгәр кыш җылы булып, җәй салкын була икән, бер дә күңеле булмас. Юк, мин тынычландырам, үземдә тынычландырам шуның белән. Әйтәм, табигать үзен бөтенсен дә әйбәтрәк бездән. Шуңа күрә җәйдә җәй булыр дип уйлыйм инде, чөнки җәйгә җылы көннәрне әле без күзәтәбез, шул матурлык, табигатьнең матурлыгын да күзәтербез алабызса, шуңа күрә ышанырга кирәк. Андый көннәрдә җитәрәйме? Шундый оптимистик нотада без алайса бүгенге әңгәмәбезне төгәллибез. Сезгә бик зур рәхмәт. Гөлзар абый белән әле очрашырбыз, чөнки безнең әле бу ел кабат сандугачлар санысыбыз бар. Шулай бит? Әлеге проект хакында киләсе очрашларыбызда сөйләшербез. Hürmetli тамашачылар, студиябызда кунакта Казан Федераль университеты профессоры, биология фәннәре докторы Илгизәр Рәхимов булды. Без инде кыш хакында, карлар хакында сөйләштек. Бик кар көртләрен күрергә зарыккан булсагыз, бергәләп алдагы видеоязманы карап алыйк. Былтыргы карлар булса да, салынганда күңел юатырга ярап куяр.
Суыткычта җәйдән көздән туңдырып куйган җиләкләрегез арасында ихтимал облепиха сырганак та бардыр. Аның дәрәбәдәй алтын сары җимешләре шифалы да, тәмле дә. Борынгы Кытай һәм Тибет табиблары җимешен генә түгел, берсен, чәчәген, яфрагын, тамырын да кулланган. Сырганак шәе иммунитетны ныгытырга ярдәм итә. Кытайдан коронавируслар килеп җиткәнче сәламәтлекне кайгырта башлыйк. Казан рестораннарында нәкъ менә шундый сырганаклы чәйләр һәм морсларның бирелүе димәк очраклы түгел. Ул ашказаны эчәк юлларына да бик файдалы һәм бик килешле җимеш. Әле дә истә ул, иртә белән торабыз, әле уянмаган күз генә эчмәгәндә әле әби бабай самовар янында. Инде чәй менә шул пешкән чәйләр исе чыккан. Шул иснәм уянадырык без. Истәлекләрдә бала чакта калган чәйне без дә пешереп карарга булдык. Рецептын сез дә отып калыгыз. Татар чәйнеге менә булай бит инде алар, име? Мин инде күренсен өчен менә мондыйрак чәйнек алдым. Менә салабыз шуңар кара чәй. Теге зур яфраклы дип әйтик. Бу метрушка була. Бу битник була. Битник салабыз, әзрәк изеп салабыз, нишләп үзенең тәме чыксын өчен. Хәзер кайнар су салабыз. Карабыз ничек була ул, яме? Менә без үләнле чәйне безнең пешердек. Сөлге астында тоттык. Менә карагыз әле, без сөтки татарлар менә шундый каты чәй пешереп эчәргә яратабыз, сөтләп. Шулай бит. Менә бу инде безнең әйтәмеш нык татар чәе. Шулай элек салабыз сөтне, җылы сөт, кем тели салкын сөт, баздан чыккан сөт дип әйтегеме. И шуңар менә изумрудны менә мин шундый чәйләр яратам. Кап карагыз әле аның тәмлелеген. Суыклардан саклану өчен сырганактан ясалган чәй файдалы. Аны пешерү өчен чәйнеккә юка итеп киселгән 1-2 телем имбир, 1 стакан сырганак, 1 аш кашыгы бал салырга кирәк. Тәм кертеп җибәрү өчен 1 телем әфлисун өстәсәгез дә була. Соңыннан бераз кайнаган су салып, җимешләрне пешереп алабыз. Биргә бераз кара я инде яшел чәй өстәсәгез дә була. Чәйләр салып, мин үзем яратам. Ну, в основном инде аны шул җиләк җимешеңнән саласында, шуны гына эчәсен. Шулай булса, тиреп куйык. Җимешләрен әзрәк изик. Балын салдык. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kararız? Kıyaş kibik çiğ. Ne kıyaş indi? Kışkını tenlerini жылытырга, мынчадан чыккач иширген ишик. Урамнан туңгып кайткач, шундый чәйне ичсәң, тәнләр жылып китә. Чәйләрегез тәмле булсын, исән, имин булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Салават һәм Гүзәлем Миңнехановлар. Нәни кунагыбыз Мәдинә. Бүген студияда исәнмесез? Хәерле иртәләр. Хәерле иртәләр. Бу безнең гомумән Мәдинәнең иң беренче интервьюсы һәм иң беренче наша телевидение төшү моментта. Тәбрикләйбез Мәдинә. Әйдә, Пулшабыйга әле. Мәдинә бик күркәм, бик матур булып үсеп килә. Менә без инде сезне сәхнәдә ут чәчеп торган шундай җырчылар Салават белән Гүзәлем итеп күргә күнеккән. Әти әни буларак нинди икәнсез? Белмим инде үзебез турында әйтә алмыйбыз. Моны без берничә. Мин әйтә алам Салават турында. Ул яхшы әти. Һәр вакыт шалтыратып тора, берәр җирдә булса да, теге видеозвонок бит инде хәзер. Мәдинә дә аны күргәч шатлана инде. Өйгә кайткач шатлана. Давай дөресен әйтик. Кичә кайткач Мәдинә җылый әйтәм, әллә мине танымыш теле. Гүзәлем әйтә, ешрак өйдә булырга кирәк. Аны бетермәсен әйме? Онытырга да мөмкин әйе. Булай да димәм. Өйдә булырга туры килгәнме соң? Әллә юкмы? Сезнең график белән. Безнең әллә ни график теге безнең инде гомумән теге без Казанда кайнайбыз инде. Теге гастрольләр белән әллә кая чыкмыйбыз, чөнки безнең әле декретный отпуск. Шуңа күрә бу елны без үзебезнең чыгышларны, концерт турларын әзрәк кенә калдырып тордык.
Менә бала туу иҗади тормышка чынлап та бераз үзгәрешләр кертә инде ул, ләкин барыбер тик тормыйсыз, яңа җырлар яздырасыз бугай. Яздырабыз, без инде мондый зур концертларда да чыгыш ясыйбыз. Менә булачак әле 28 февраль көнне дә без чыгыш ясаячакбыз, алла берсе яңа җырлар белән. Шул менә 28 февральдә Ленин исемендәге мәдәният сараенда Болгар радиосы оештырган тагын бер концерт булачак. Ул Кышны озату дип атала, һәм анда инде сез дә катнашасыз. Менә сез безнең шушы концерт белән таныштыру очрашулар сериясын башлап җибәрдегез. Әлеге концерт хакында иң беренче сезнең белән сөйләшәбез. Чыгышыгыз ниндирәк булачак, нинди җырыгызны сайладыгыз? Бер җүләр сорау бирәм әле, кыш турында җыр җырлыйсыз. Безгә әйтәләр, кыш озату булсын, яз булсын. Безнең гомумән теге мәхәббәт турында бит инде. Шуңа күрә мәхәббәт булгач инде ул инде яз дигән инде менә шундый яз хисләре. Шуңа күрә бик позитив җыр булачак. Шуңа күрә килегез тыңлагыз. Килегез тыңлагыз. Без әзерләнәбез. Әйбәт шул. Чыгышларга Мәдинәне дә үзегез белән аласызмы, әллә инде ышанып тапшырыр кешегез бармы иде? Үзегез Кайбер чакта үзебез белән дә алабыз инде. Ул сәхнә артында безнең җырларны белә ул. Һәм аларга кушылып, теге кул чабып шунда басып тора инде. Иң мөһиме баланы менә булай теге нигә күзгә күз карамасыннар. Булай тота да сәхнәгә күрсәтә. Любой кеше тота ала. Без инде артист тормышы шулай бит инде, әйбәт. Без инде безнең коллегаларның да балаларын үскәнен күрдек. Аны әйбәт ничек үскәннәрен. Шуңа күрә сәхнәгә чыкканда торасың да, чыгып китәсең, торасың да, чыгып китәсең. Ул инде сын палка шикелле, менә шулай уртак бер зур гаиләдә үскән кебек үсәләр алар, әйеме? Әниләр безнең җырак, Әлмәттә, Азнакайда, шуңа күрә безгә калдырырга кеше юк. Мәдинәнең дә әйтер сүзе бар. Менә Мәдинәнең үзе хакында сөйләшеп алыйк әле. Бик күп менә парлы артистлар, алар инде балаларын да кичкенәдән шул сәхнәгә якын итеп үстергәч, алар бик кичкенә чактан чыгып җырлый башладылар. Без аларның иҗатын күзәтеп барабыз хәзер, әтиәннәрнең дәвамчыларының. Сезнең Мәдинәгә карата менә фаразларыгыз ничегрәк? Белмим, җырлыйсы килсә инде апшыгарбыз, җырласа, җырлый алса. Ләкин кичәгенә кенә әле өйгә без аппаратура куйдык, булай инде репетиция өчен инде. Шунда настраивать иткәндә микрофонга әтисе җырлап утыра да, бу да менә нитә башлады, ноталар суза башлады, бер мәнне төшереп алдык әле архивка. Сезнең клипларны беләбез, карап барабыз, күзәтәбез. Хәзерге вакытта бик алай вакытта җитеп китми торгандыр яңа клипларны төшерергә. Безнең кичәгенә кенә булды премьера. Безнең яңа клип чыкты һәм бу безне космос турында төшердек. Һәм инде кичә генә кенә менә Әлмәттә 2 космонавт килде, аларга инде кунак буларак. Әле мин аны Instagram шелтәрләрендә дә куйган һәм шул 2 космонавтка шушы клипны презентовать иттеләр. Ну аларга бик ошады. Шушы клип өчен космосны кайдан эзләп таптыгыз? Мин бәләкәй чактан инде космоска очырга хыялланган, һәм инде минем хыялым тормышка ашты. Мин бик яхшы егетләрне таптым. Булар инде шушы супервайзер VFX диләр инде аларның менә шу график ясый торган. Алар инде хәтта без менә кинотеатрларда да күрсәттеләр, Тайны печати дракон дигән фильмга да графиканы ясадылар. Һәм аларның вакыты булгач инде алар әйтә Салават, безнең бар вакыт, сиңа төшерергә мөмкинлек бар. Biz нашы сценарийны уйладык та һәм төшерергә булдык. Карап карагыз, кызыклы тематика булды әле бу татар эстрадасында космосны. Сценарийсын сөйләгәч мин ышанып бетмәгән идем. Ничек ясап чыгармы икән ул дип. Монда ир батырлык турында клип, монда мәхәббәт турында һәм шулай инде дин турында, Аллаһ Тәгаләгә ышану турында. Монда әлбәттә безнең бар конфликт та бар, шунда космоска. Ну, карап кирәк. Бик кызык булырга ошаган. Менә 28 февральдә Ленин исемендәге мәдәният йортында булачак концертта бәлки без менә нәкъ шушы клиптагы җырны ишетербез. Юк, ул минем безнең дуэт җыры түгел, без анда дуэт җырын башкарачакбыз. Инде безгә бик ошый ТНВ канал продюсерлары, алар 2 ай алдан концерт турында әйтәләр, һәм инде без менә безнең һәр көн шушы концертка әзерләнеп бара, чөнки безнең өчен бу концерт бик мөһим һәм миңа калса безнең иң яхшы чыгышларның берсе шунда булырга тора. Барыгызны да көтеп калабыз, килегез. Бездән башка әле тагын бик күп артистлар да катнаша. Мин 100% беләм, алар да безнең кебек шулай әзерләнәләр дип уйлыйм. Иншалла шулай булсын. Бик зур рәхмәт, үземсезлек белән сезнең белән очрашуны көтәбез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.
Студиябызда қонақта Миннахановлар ғаиләсе Салават, Гүзәлем һәм Мәдинә иде. Мәдинә инде без сөйләшкән арада студияны өйрәнеп чыгарга да өлгерде. Без тапшыруыбызны дәвам итик. Һәм винтаж сәхифәсе турында сөйләшербез. Дизайнерлар моннан бер гасыр элек популяр булган фасоннарны янәдән подиумнарга кайтара. Иске яңаны саклый дигән әйтемгә таянып, күлмәкне тектермичә, әбиләр сандыгыннан да алырга мөмкин. Бу инде винтаж стиле булачак. Безнең әниләр, әбиләр кешелеккә кия торган күлмәкләрен бик пөхтәләп саклаган. Тукымалары да сыйфатлы булган. Шуңа да сандыкта дистә еллар яткан бу күлмәкләр өр-яңа күренә. Без Илдар Кыям һәм Гөлназ Рахматуллина бүгенге чыгарылышны төгәлләп, сезнең белән җомгага кадәр сау булашабыз. Яхшы кәеф, ныклы сәламәтлек, йортларыгызга иминлек телибез. Хәерле эш атнасы һәм матур уңышлар юлдаш булсын.